Аларның бәхәсләшүләрен ишетеп һәм Гайсәнең аларга яхшы итеп җавап бирүен күреп, бер канунчы аның янына килеп, әмерләрнең кайсысы иң мөһим дип сорады. Гайсә булай дип җавап бирде. Иң мөһим әмер шушыдыр. Тыңла, Исраил халкы. Раббы Аллабыз бердән-бер Раббы. Раббы Аллаһны бөтен йөрәгең, бөтен җаның, бөтен акылың һәм бөтен көчең белән ярат. Менә икенчесе якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат. Бу әмерләрдән дә мөһимрәге юк. Яхшы әйттең, устаз, диде канунчы. Аллаһы бердән-бер һәм аннан башка илаһ юк, дип син дөрес итеп әйттең. Аны бөтен йөрәгең, бөтен уйларың һәм бөтен көчең белән ярату һәм якыныңны үзеңне яраткан кебек ярату бөтен корбан итеп чалынган хайваннардан да һәм корбан итеп яндырылган бүләкләрдән дә мөһимрәк. Аның акыл белән җавап бирүен күреп, Гайсә әйтте. Син Аллаһы патшалыгыннан ерак түгелсең. Моннан соң бер кеше дә Гайсәдән нәрсә дә булса сорарга батырчылык итмәде.